bizning teatr uchun, gina түгел, umuman shahar uchun, rayonimiz uchun ham teatr san'ati uchun zo'r o'rin olib turgan shaxslarimizga xatir taqtasi memorial taqta oshu chorasini yig'ildi. Ertaga bizning sezon ochilish kunida ham endi bizning negiz soluvchimiz Sabir abining da tug'an kuni. Ham endi mana biz bugun shunday motor izgi ishdan boshlab chiqarsak, bizning hech siz sezonimiz tag'in da o'ng'ishtaroq bo'lacak. Bugun endi biz Fayz abi bilan Yulisapaning shu yurtda birga motor uzun umr kechirgan yurtda xatir taqtasini ochamiz. Men endi biografiyasi bilan da kechada tanishib o'tirdim. Bugun da qarasang, aning professional bilimi de bulmagan, o училище'da da o'qimagan, teatr universitetida o'qimagan, shunga da qaramasdan bek talantli artist, garmonchi, til ustosi ham shuluq vaqtda kuylar da yozgan deb bilam. Ham endi ular Ilusapa endi bizning Olabuga rayonidan, Tatar Dumdumi avilidan turmushi bilan Olabuga Oqartu училищесini bitirgandan so'ng shu Mizala teatriga qaytib, so'nggi kunlarini pensiyaga ketar kunlarini xatlalar shu teatrda xizmat qo'yalar. Biz endi ularni xatirlaymiz, biz ularni bilan g'ururlanamiz, chunki shu shaxslar ular teatr tarixini yasovchi shaxslarning birisi. От имени главы администрации хочу выразить слова благодарности в адрес автора этой идеи, автора, кто исполнил эту мемориальную доску. Думаю, что в дальнейшем мы будем сохранять эти традиции. Bütünüzге исәнлек, саулык, сәламәтлек бик зур. Олар шикелле менә сәнгатькә тугрыклы итеп эшләгән менә кешеләр, артистлар, һәм менә дигән балалар үстереп, сәнгать юлыннан җибәргән кешеләр алар һәм бик күп тамашачыларга хезмәт итеп, бик күп авыл җирендә, районнарда йөреп, аларның хезмәтләре зур булды. Аларның сәламәтлекләре дә әлбәттә беткәндер. Ул вакытта шартлар да бик әйбәт түгел иде, клубларда да, отта да, арбада да, чанада да йөрергә туры килде. Әмма ләкин беркайчан да сыкранмадылар, үзләре генә белгәндер. Аларга җаннары җәннәттә булсын, менә шушы искә алу безнең барсы да менә шу тактаны үлү хәтердән чыкмасын, онытылмасын, рухлары куанып ятсын. Менә мин шуны гына әйтә алам. Менә алар каршында мин үзем бүген рәхмәт әйтәм. Олар мине театрга кертеп артист ясаган кешеләр, җаннары җәннәтле булсын. Рәхмәт оештырган шушы кичә өчен. Бик күркәм, бик әйбәт. Рәхмәт сезгә. Фәйз абый, Юлисапа. Йөзегезгә кызыллык китермәбез. Мин аларның хезмәтен күреп, алар белән аралашып, яшәп калуыма бик тә бәхетлемен һәм үрнәк булып яши алсак әйбәт булар дип уйлыйм. Рәхмәт әтияни сезгә. Рәхмәт туган театр коллективыма, шәһәр җәмәгатьчелегенә, туганнарга, күршеләргә, безнең бик күршеләр белән бик тату яшәделәр әткән кей, шулай ук күршеләр дә бик әйбәт кешеләр. Сезгә дә рәхмәт. Барчагызга да гаилә иминлеге, саулык, сәламәтлек телим. Инде минем янымда абый да бүген ул күбрәк сөйләргә тиеш иде. Кызганыч, аяныч, бүген ул бөгелмәгә китеп барды. Төнлә әнинең ул апасы Ләләпа җирләргә килгән иде. Хәзер бүген төнлә ул да китеп барды. Шуңа күрә абыйны монда юк дип гаҗәпләнмәгез. Минем энем, безнең энебез монда Рәмзил менә. Сезгә бик зур рәхмәт, туганнар. Бәдриләр алар бердәм. Сезгә дә шулай исәнлек, саулык, узын гомерләр. Рәхмәт барчагызга да.